Selam, min Şulpan Fatıxova. Sәләттә 2008 yıldan. Aydaman işinde en mühimi ul balalarının bəxtli yüzlərini күрү. Benim için en zorumuş ul elbette Aydaman bu. Aydaman ул үз эшенә гашык булган, балаларны яратучы кеше. Мин Фәнил Хәсәнов. Мин Сәләттә 2012 елда. Aydaman işində en mühim bir ул балаларның сәламәтлеге. Ең зур казанышым 2 дәрәҗә. Aydaman ул үрнәк һәм балаларга билем бирә торган китап. Мин Лейсан Вәлиева. Сәләт дөньясына беренче тапкыр 2013 yılda аяк бастым. Минемчә, Aydaman эшендә иң мөһиме балаларны ярату. Aydaman буларак en zor kazanışım bugünkü günkә kadar Сәлкешләрем белән тыгыз элемтәдә торам. Сәлам, мин Фәннур Шәйхетдинов. Сәләттә 2010 елда. Aydaman буларак иң зур уңышым ул минемчә Үземне балаларга яхшы яктан тәэсир итү.